Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алгатыба койбір темалар турында кыскача. Бәлік булмаганнар белән эшне көчәйтергә, электр самокатларына һәм питбайкларга игътибар итәргә шәһәрдә юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча комиссия үтте. Партия десанты Гали Акыш исемендәге лицей-интернатның капиталь ремонтын бәяләде. Уку йорты ничек үзгәргән? Олда жейгі каникуллар, балалар велосипедларда, самокатларда, мопедларда йөрәчәк. Юл хәрәкәтендә катнашучылар саны артачак. Бу юнәлештә эшне көчәйтү мөһим. Ел башыннан автоинспекторлар тарафыннан транспорт чаралары, автомобильләр һәм мотоцикллар белән идарә иткән бәлик булмаган 20 бала тоткарылган һәм җаваплылыкка тартылган. Бу хакта бүген юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча комиссия эшендә сүз алып барылды. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгы комиссиясы барышында самокатлар, мотоцикллар һәм питбайкларга аерым игътибар бирелде. Йөртү тәҗрибәләре булмаган, юл хәрәкәте кагыйдәләрен белмәгән балалар җитди аварияләргә юлыгырга мөмкин. Я думаю, ни у кого запасных детей нету. Покупая квадроцикл ребенку, покупает инструмент для того, чтобы приблизить его смерть. Как бы это ни звучало, но это на самом деле так. Не осознают, конечно, наверное, большей частью родители, любящие своих детей. Но это на самом деле так. Электр самокатларына килгәндә күп кенә шәһәрләр аларның прокатын оештыруда баш тартырга кирәк дигән нәтиҗәгә килә башлады. Әлегә алар өчен инфраструктура юк. Бүген шәһәрләр һәм шәхси мобильлек чараларын йөртүчеләр белән йөри алмый дип белдерде Дәүләт автоинспекциясе башлыгы. По запрету в прошлом году как аренда СИМов на набережной Табиева, так и передвижение на личных электросамокатах на этой набережной, что, безусловно, обеспечило безопасность отдыхающих, в первую очередь детей. Надеюсь, такая практика продолжится и в этом году. Казань озабочена и пытается запретить до полного запрета прокатные электросамокаты. Но, как я уже говорил, джина из бутылки выпустили, загнать его очень сложновато, конечно. Шәһәр мэры сүзләренчә, бүгенге көндә илнең бер генә шәһәре дә электр самокатлары өчен мөһим булган инфраструктураны булдыра алмый. Мы ничего не запрещаем, просто не разрешаем. Понимая, нет четкого закона в стране, который бы регулировал действия участников, как можно без закона, не имея вообще никаких правил, разрешать что-то. Быел шәһәр юлларында 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 8 юл транспорт һәлакәте булды. Аларда 8 бала төрле дәрәҗәдә тән җәрәхәтләре алды. Балалар травматизмын профилактикалау эшләре мәктәпләрдә дә, балалар бакчаларында да алып барыла. Регулярное проведение занятий и бесед в образовательных организациях города с детьми о правилах поведения на дороге, важность соблюдения сигналов светофора, знаков дорожного движения, разъяснительная работа с детьми и родителями по использованию защитных средств, шлемов, наколенников, других элементов защиты при катании на велосипедах, самокатах и роликах. Шәһәр мэры билгеләп үткәнчә, җәйге каникуллар башланганчы мәктәпләрдә автоинспекторлар катнашында ата-аналар җыелышлары үткәрергә кирәк. Анда үлүчеләр һәм зыян күрүчеләр белән бәйле юл транспорт һәлакәтләре турында җентекләп сөйләргә һәм тагын бер кат юл хәрәкәте кагыйдәләрен искә төшерергә кирәк. Лилия Гатина, Елена Камалова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чиста уңайлы һәм өйдәгечә партия десанты кысаларында Россия Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина шәһәр советы депутатлары белән бергә Гали Акыш исемендәге лицей-интернатның капиталь ремонтын бәяләде. Исегезгә төшерәм, мәгариф учреждениесе 40 ел эшләү дәвамында анда бер тапкырда капиталь ремонт үткәрелмәгән. Лицей-интернатның ничек үзгәрүе турында киләсе материалда сөйләрбез. В плохом состоянии были окна. У нас была кровля текла, очень мы прямо мучились этим. И вот сейчас вот такие страшные двери были у нас. Хәзер бу хакта эш башланганчы төшерелгән фотосурәтләр генә искә төшерә. Лицей-интернатның 40 еллык эшчәнлеге барышында монда бер тапкыр да капиталь ремонт ясалмаган. Уку йортын мәгариф милли проекты кысаларында яңартуга ирешелде. Капиталь ремонтка 400 миллион сумга якын акча юнәлдерелгән. Кабинеты сейчас новые мебель,
программе, федеральной программе на оснащение выделены были деньги, 17 миллионов. Мы обновили весь мебель. Спортзал у нас ребята радуются и посещают наш спортзал, и родители, и дети. Төзелеш, безәү, сантехника, электромонтаж эшләре башкарылган, тәрәзә һәм ишекләр алыштырылган, вентиляция яңартылган һәм башкалар. Лицейда капиталь ремонт республика рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән башкарыла. Сегодня это новое здание, абсолютно, как будто заново построено. Здесь есть все условия для жизни, творчества, для учебы наших детишек. Что важно? Благодаря правильно осуществленному ремонту появилась возможность дополнительно 100 детей принять сюда из разных районов, не только из набережных Челнов. Дети получают общее образование и дополнительное образование, обеспеченное пятиразовым питанием. Все это бесплатно. И пообщавшись с детишками, я поняла, что им очень здесь нравится. Бүгінгі күндә бирдә Яршаллы, Минзәлә, Актаныш, Менделеев, Сәгіржі, Тукай, Мамадыш, Ширимшан, Баулы, Зәй һәм Татарстанның башка районнарынан 435 укучы белем ала. Әлфия Кагогина сүзләренчә, программаларны гамәлгә ашыруны контрольдә тоту киләчәктә дә дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Язга тыршау белән күңел радиосы чиратагы концерты белән сөендерде. Чаллы халкына һәм шәһәр кунакларына сюрпризлар һәм бүләкләр әзерләнгән иде. Нинди бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. 2 ел дәвамында күңел радиосы тыңлаучылары көн сайын иртәнге 7-дән 10-га кадәр Ришат Хаҗиев, Гөлнә Гусамова һәм Марсель Мусавиров тавышларын ишетәләр. Бу кичне энергетик мәдәният йорты сәхнәсендә һәркем аларны күрә дә алды. Ул тыршауны, иртәнге шоуны алып баручыларның шәхси концерты дисәк тә була. Бирегә без иң популяр топовый артистларны гына чакырабыз һәм инде тамашачыларыбыз белән күрешеп, очрашып бер матур кич үткәрәбез. Тамашачыларга бүләкләр дә әзерләнгән иде. Энергетик мәдәният йорты сәхнәсендә Руслан Кириметдинов, Лилия Хамитова, Данир Сабиров, Хаят, Илшат Сафин һәм башкалар чыгыш ясады. Как всегда, минем өчен алар бик җылы радио. Беренче килгәннән бирле инде мине бик күп поддерживаетсез һәр вакытта да. Шуңа күрә аларга мең рәхмәтле. Күңел радиосына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Барлык оештыручыларга шу матур концертның рәхмәт аларга чакырганнары өчен. Чыннан да мин беренче тапкыр катнашам шундый концертта. Һәм әйтеп үтәсем килә. Яршаллы тамашачысы ул барыбер аерылып тора. Без күңел радиосы белән инде 10 еллар дип әйтергә кирәк. Дуслар, Аллаһка шөкер, бер-беребезгә карата яхшы фикердә, яхшы отношение дип әйтгәндә, шоу тамашачысына килгәндә инде ул аерым. Ул аерым башкалардан аерылып тора. Чөнки монда эшкәрсез, гади ял итә белә торган халык дип әйттем соң. Тамашачыларның йөзләрендәге елмаюлары һәм көчле алкышлар концертның уңышлы булуын күрсәтә. Күңел радиосы киләчәктә дә үз тыңлаучыларын яңа проектлар һәм концертлар белән сөендерергә планлаштыра. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмәсе Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын сөендерүен дәвам итә. Киштәләрдә зур сайлау мөмкинлеген улдык һәм затлы балыкларны 20 апрельгә кадәр Грин Сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Тиздән Пасха җитә, бәйрәм өстәле өчен затлы ризыклар сатып алырга вакыт. Киштәләрдә ассызлы салкын һәм кайнар ысул белән ысланган балык тәкъдим ителгән. Затлы диңгез ризыкларының барлыгы 35-тән артык төре бар. Хит продаж, конечно же, королевский лосось. Изумительная рыбка, нежная, малосольная. Она богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика энергии хватит на целый день. Шикарная рыба. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир. Омега-3, омега-6. Улдыкта учиратында оксымнар һәм майлы аминокислоталар белән баетылган, ул термик юл белән эшкәртелми. Шуңа күрә продукта барлык файдалы үзәкләре дә саклана. Шикарная икра, отборная, зернистая, слабосоленая, прям зернышко к зернышку, изумительная. Детишкам, беременным, богата витаминами, микроэлементами. Улдык белән балыкны алып бәйрәмгә кадәр катырып куярга да була. Деликатеслар эргәндә тәм сыйфатларын һәм файдалы үзәкләрен югалтмаячак. Чевычу постоянно берем, очень нравится. Я кладу в морозилку. Сначала, конечно, делю на 2-3 части, а потом по кусочку достаю и лакомлюсь. Хорошая рыба, свежая привозят. Постоянно пользуемся, чевычу мы любим. Все нравится, я бутерброд намазываю маслом и сверху режу вот меленько на бутерброд, и нравится нам. Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкәсе 20 апрельгә кадәр Грин Сәүдә үзәге беренче кат адресы буенча эшли. Керү Автозавод проспекты ягыннан.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Семейный праздник Пасхи порадуй своих родных и близких вкусом из Камчатки. Цены от производителя с 14 по 20 апреля. Челны, ТЦ Грин, остановка Глобус. Карбонат свиной 339,90 за килограмм. Это победа! Передвижная офтальмология Уфимского НИИ глазных болезней объявляет прием и набор пациентов на бесплатное хирургическое лечение по всем заболеваниям глаз. 22 апреля с 9 до 12 часов в медицинском центре Ликон Плюс. Город Набережные Челны, проспект Чулман, 106, 48 комплекс. Варикоза нет в Набережных Челнах. Дни здоровья. Прием флеболога под контролем УЗИ всего 1000 рублей. 25 38 25.